Xeyirli keyif dostlar, гадәттә ise тәүлекнең бу вакытында сезне мин, Мөнир Рахмаев, яшьлек тавышы тапшыруның патшасы сәламлыйм. Яшь талантларны барлаучы иң гадел хит пардабызны ачык дип игълан итәм. Һәм бүген резидентларыбыз белән патша булу турында сөйләшәм. Кем нинди ил башлыгы булыр иде? Нинди кагыйдәләр куяр иде? Хәзер белербез, киттек. Ничек кенә авыр булмасын, бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Әлеге җирне тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлыйк. Карыйбыз. Яшьлек тавышы тапшыруы сезне яңа җырчылар белән таныштыруын дәвам итә. Чираттагы резидентыбызны каршы алыгыз һәм тавышлар юлларга онытмагыз дуслар. Nazın koyaşı nuru günlerimnin yaktысы Minnim şuşu süzülerime karşı kiler kayısısı Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Durmuş yeme bir-birini Süyüp anlap yaşauda Eyttir süzni eytmi kalıp Girek şakta deşimevda Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Durmuş yeme bir-birini hürmet ite bilüde Şen işkili sözler aytıp Tugülü bitul külüde Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul baylık akşa Tugülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilem Durmuş yemetin yarıda Tugülü bitul
Миңа калса, кредит ипотека дип җырлаучы Раил Рамазанов банклар иленең президенты булырга тиеш. Ә илнең кагыйдәләре аз процентлы кредитлар бөтенләй түләргә кирәкми торган ипотекалар булыр иде. Әйбәт бит, Жаным, әйдә кирю машинасы алыйк әле. Алмыйбыз. Әйдә алыйк инде. Әнә күрше хатыны Сәвияләр дә алганнар. Акча юк дидем бит инде мин сиңа. Әйдә алайса кредитка алабыз. Алмыйбыз. Әйдә алабыз дим, бөтен кеше ала хәзер. Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бустагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка бит амсыда. Тагын нәрсә алып була барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча әй дөньяны куабыз. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Менә кредит алгач шундый рәхәт икән. Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән. Берничәне алыр идем сылтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем тавыкларым ияртеп. Кредитны түләтергә дип һәрберсен эшләдем. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Hey! Рөстәм Мортазин 1 минутта уйлап тормады. Рәсәйнең башлыгы булыр идем дип җавап кайтарды. Калабыз Казан булыр иде. Барыбыз да бай яшәр идек, диде Рөстәм. Алтын яфрак җырын башкаручы Рөстәм өчен тавышлар юллагыз дуслар. Аның коды 081. Yapraqlar qo'yila oltini ko'balaklar kabi bugun birsi istagisi ing boshima
saklab qol deb sarı kezidan oltin yaproq salqin yaproq yo'ldan yozgan jillar ezgan menga kelib sayanasin saklab qol deb sarı kezidan Jiller alır, uçup gidip varırsın bir altın yaprak, salqin yaprak yoldan yozgan jiller ezgan menga kelib sayanasin saqlab qol deb sarı gözüden Yapraklar kuyular sunga qalgan hisler kebek muhabbetim qoyundan sarı yaprak bulup düştü altın yaprak salqin yaprak yoldan yozgan jiller ezgan menga kelib sayanasin saqlab qol deb sarı kezidan oltin yaprak salqin yaprak yo'ldan yozgan jiller ezgan menga kelib sayanasin saqlab qol deb sarı kezidan sayanasin saqlab qol deb sarı kezidan Min президент бит инде. Эльвира Кашапова шулай дип җавап бирде. Бүтән сораулар буенча министрым ирем, халкым, балаларым бар. Президент буларак өйдә кагыйдәләрне мин урнаштырам дип елмайды җырчы. Зур җитәкче өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Бакчамда үскән гөлләргә синдей биреккә мөрәлләм чәчкәләрдәй назларына әреп китәм күңелем
Айгөл Мирзануровның башка илләрдә булганы юк. Андагы вәзгыятьне дә белмим ди җырчы. Ләкин шулай да Айгөл үз районы Актанышта бер көн булса да глава булып карау теләген белдерде. Киләчәктә бәлки аның хыялы чынга да ашыр. Кем белә? Кояшлы тормыш күгемне кара булыт каплады. Якын дустым хыянәте какты тормыш капкамына. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Жан сердәшем син дустымнан, көтмәдем мондый адым. Хыянәтне күтәрердәй, Худайдан көч сурадым. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Бәхетне шулай җимереп, бәхетле булып булмай. Тормыш һәр чак тигезре юл, күз яшы җирдә калмай. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Президент итеп куялар икән инде, Рәсәйнеке генә булам дип кырт кисте Гөлнар Габдрахманова. Чөнки бездә табигать та матур, кешеләр дә яхшы күңелле, ярдәмчел ди җырчы. Президент булса, җырчы барлык акчаны халыкка таратмакчы. Шулай булгач, аның өчен тавышлары юлламый калмагыз. Gözlerin ızıtıp, tınılı tınıp kaldı. Gözünün bersi ayrılıp, o jirde tırıp kaldı. Türkümden ikinci kaş, onun yanına kildi. Kanatı bilen kaşıp, kan kıldı, tavuş birdi. Yüreğimnin tibişesin, yanlarımның жылы сесин. Инге ину тібі барабыз, бір
бергәләп тормыш юлын. Өзгәләнмә күңелем, югалган мәхәббәткә, ялгышканмын тормышта, гаепләп түзмәгәнгә. Син дә бит минем янга, кош булып очар идең, аңламый бәхетемне, сине кадерләмәдем. Йөрәгемнең тибеше син, җаннарымның җылысы син. Иңгә-иң үтеп барабыз, бергәләп тормыш юлын. Иңгә-иң үтеп барабыз, бергәләп тормыш юлын. Тормыш юлларыгызда мәхәббәт югалтмагыз, үткәннәргә әйләнә, сөюне кайтармассыз. Кулга-кул тотанаша, язмышны үтәү кирәк, бер-береңне терәк булып яшәүе җиңелрәк. Йөрәгемнең тибеше син, җаннарымның җылысы син. Иңгә-иң үтеп барабыз, бергәләп тормыш юлын. Йөрәгемнең тибеше син, җаннарымның җылысы син. Иңгә-иң үтеп барабыз, бергәләп тормыш юлын. Иңгә-иң үтеп барабыз, бергәләп тормыш юлын. Дуслар, соңга калмагыз. 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә узачак TMTV премияләре тапшыру тантанасына күп калмады. Билетлар алырга ашык. Бу грандиоз чараны күрми калма. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Күрер күзгә яшь булсам да, ялгыз вакытлар үтте. Яшьлек бит ул ялгыз вакыт, парлап яшәр чак җитте. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Сагындырдык, ялындырдык, бер-беребезне ул чакта. Яшьлекне уйлап юанам, мин бәхетле ул яктан. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең.
Динара Шайдуллина яшьлек тавышы хит парадында беренче тапкыр гына түгел. Аның җырлавын ошатасыз икән, тавыш 078 дип 1320 номерына хатлар юлый аласыз. Шулай ук TMTV-ның рәсми сайты ашада тавышлар кабул ителә, дуслар. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Өченче урынга лаек җырчыбыз сезнең экраннарда. Ялгыз канаты җилеп буламый, менеп буламый юреләргә. Язмышка язганы яр кирәк, мәхәббәт дип дүрләргә. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга кара. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга кара. Шатлык тыйып яшәр өчен сине кирәкле янымда. Назлы хисләр чәчәк атты гөлләр булып җанымда. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга кара. Хыял мәхәббәт иленә барып җитәр өчен дә. Бар канатлар бәхет булып кала ул үз көчендә. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга кара. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга кара. Бар канатлар булып икәү, бар канатлар булып икәү, ошарбыз алга кара. Ләйсән Рафикова илендә яшәүчеләр затлы, мәгънәле җырлар тыңлап, җырлап кына яшәрләр иде. Аның иленең кагыйдәсе шундый. Ә ил үзе җырның дәрьясы исемен йөртер иде дип шаяртты Ләйсән. Җырның патшабикәсе өчен 1320 номерына тавыш 079 дип тавышлар юллагыз яме. Ягез, икенче урынны яулаган резидентны каршы алыгыз. Алкышлар. Yetşinudan izgelenip dallar, başların yiyenler dulkınğa. Dulkınlar talının göz yaşların, sağışların ilde ukkınğa. Dulkınlar talının göz yaşların, sağışların ilde ukkınğa. Seni gene oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davışığına. Sen bulama bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Seni gene oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davışığına. Sen bulganға
яшәм мин. Ераклардан кайткан кыр кызлары, аларда бит барсыз яшәм мин. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә ишетәм тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Аккышлар парын югалсалар, төш бәреләләр үзәнгә. Сөйгән кеше түзә сабыр итә, Ходай ярдәм бирсен түзгәнгә. Сөйгән кеше түзә сабыр итә, Ходай ярдәм бирсен түзгәнгә. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә ишетәм тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Өмет итеп яшим кавышуны. Мәдинәнең патшабикә дә президент та буласы килми. Миндә гомумән андый теләк юк. Аннан соң ул бит минем теләктән генә тормый. Сине халык сайларга тиеш. Җитәкчеләргә зур түземлек, аек, акыл телим, ди Мәдинә. Һәм ниһаять бүгенге чыгарылышның абсолют лидерына да килеп җиттек. Карыйбыз. Көтмәгәндә ташкын булып агылыр идем. Иң яшәрен кылларыңа кагылыр идем. Шулай тәүге сөюеңне
Бүгінгі менә шулар, әгәр дә яңадан клипларны карыйсыгыз, җырларны тыңлыйсыгыз килсә, TMTV-ның официаль төркеменә керегез. Биредә TMTV каналының барлык тапшырулары, татар эстрадасының яңалыклары да тупланган. Ә мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубуллашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен суперкостюм.ру кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Суперкостюм.руда карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.